Абдулла Алиш. Ялкаулык, хурлык, тырышлык, зурлык. Шәшәкләр башлыгы бик зур ярыш үткәрергә булган. Шул турыда төрле якка хәбәр дә салган. Кем дә кем бал салырга яхшы савыт әзерләсә, ул савытта бал бер дә бозылмаса, әшемәсә, барлык шәшәктәге балны шуңа бирәчәкмен дигән. Бөҗәкләр көнне төнне белмәгәннәр. Бар да тырышып савыт эшләгәннәр. Күп тә үтмәгән, бөҗәкләр төрле яклап очып килгәннәр. Бар да үзләре әзерләгән савытларны шәшәк башлыгына китергәннәр. Менә дигән савыт, балны кара салып дигәннәр. Шәшәкләр башлыгы барысында борып җибәргән. Ашыккансыз, ашыккансыз, бик начар ясагансыз. Мондый савытлар миңа кирәкми, шуңа күрә бал да сезгә эләкми дигән. Шөпшә белән бал корты иң соңгылар булып эшкә керешкәннәр. Беренчелекне алырга өмет иткәннәр. Бал корты көне буе бер туктамый эшли дә эшли икән. Ерак-ерак җирләргә очып бара, аллы-гөлле шәшәкләрдән бал суырып ала, паналып кайтып, үзе хәзерләгән матур күзәнәкләргә сала икән. Шөпшә дә шәшәкләрдән бал җыйган, ләкин ул бик ялкау булган. Иртән әзрәк кенә эшли икән дә, кояш кыздыра башлагач, оясына кереп йоклый икән. Көннәрнең берендә Шөпшә бал кортына очраган. Һәм аны өзелеп кунакка чакырган. Кил әле кил, мин әзерләгән бал савытларында күреп китәрсең, кайбер җирләрен төзәткәлисе бардыр, бераз ярдәм дә итәрсең дигән. Ярый дигән бал корты, барсам барырмын. Ләкин бүген миңа кереп чыгыйк. Бераз күңел ачып утырыйк дип, Шөпшәне үз өенә алып киткән һәм бик шәпләп кунак иткән. Шөпшә бал корты эшләгән савытны кат-кат караган һәм аны бик мактаган. Осталарның да остасы икәнсең, мондый шәп савытны ничек ясый алдың дигән. Сиремне әйтсәм әйтим, дус кеше бит, сиңа белгертим инде дигән бал корты. Көне-төне тырышып эшләгәч, бүгенгә эш торып торсын, ял итим әле димәгәч, бар авырлыкларны да җиңеп була икән дигән. Көннәр үткән дә үткән. Бал кортының Шөпшәгә кунакка барыр вакыты да килеп җиткән. Эштән кайтышлый бал корты Шөпшәнең өенә кергән. Дустының хәлен белгән. Исәнме, Шөпшә дус, эштән соң ятып бераз ял итәсеңме? Әллә юкса авырып торасыңмы? Бал савытларын илтер көндә җитә бит, бик тырышып әзерләник дигән. Шөпшә чалкан яткан, күзләренә кайткан, аякларын югары сузган, мыекларын түбән салындырган. Ул сәламеңне дә алыр хәлем юк, дустым ди икән. Кунакны сыйларлык түгел, туйганчы үзе ашарлык та балы юк икән. Ярты көн бал җыйса, шунда уганы ашап бетерә дә барган. Башын шундый ялкаулыкка салган. Шуңа күрә бал савыты да эшли алмаган. Ярыш көне килеп җиткән. Бал корты балавыздан эшләгән матур күзәнәкле бал савытын күтәреп очып киткән. Шөпшә дә үзенең аннан-моннан эшләнгән кәрәзен алып килгән. Шәшәкләр башлыгы кәрәзләргә бал салып караган. Шөпшә кәрәзендә бал тормаган, ә бал кортының кәрәзе акмаган. Тырышканнар, күп көч куйганнар, менә дигән кәрәз эшләп чыгарганнар. Шуңа күрә теләсә нинди шәшәкләрдән теләсә никадәр бал җыярга бал кортларына рөхсәт бирәм дигән шәшәкләр башлыгы. Шул көннән башлап бал кортлары шәшәкләрдән бал ташы башлаганнар. Ә Шөпшәләр ялкаулыклары аркасында хурлыкка калганнар.